Күгәрсен районында шәхси хужалыктарда бөтәһе 1147 үз йөрүшле машина һәм тагылма теркәлгән. Алдан расланган графикка ярашлы, агымдагы елдың 28 апреленнән 20 июненә тиклем районда дәүләт техник күзәтү инспекциясе тарафынан тракторлар һәм үз йөрүшле машиналарга техник тикшерү үткәрелә. 8 июнь көне безнең иҗади төркем Күгәрсен авыл биләмәһендә узган техник тикшерү барышын күзәтте. Бүген 21 трактор белән прицеп куйдылар тикшерүгә. Трактор белән прицеп үрнәгендә тәртибен күрсәттек. Хуҗаларга техосмотрны үткәрү тәртибен. Анда тракторның тышкы торышы, арбаның тәгәрмәчләренең торышы, резиналарның буялуы, кабинаның пиялалары, ишекләрнең замокларның эшләве, двигательнең торышы тикшерелде. Документлары, туры киләме, номер агрегатларына, аларны тикшердек. Һәм дә особое внимание удостоверение тракториста, машиниста бармы, категориялар бармы, шуларга игътибар бирдек инде. Калган тракторлар икенче потокта булачак, алар бер атнадан үтә. Былтыр менә 21 елны республикада 30 юл транспорт фаҗигасы булды һәм дә 17 хәвефле бәхетсезлек очрагы теркәлде. 11 кеше вафат булды, 30 кеше тән ярәхәте алды. Шуңа максаты мондай чаралар үткәрүнең шундый хәвефсез хәлләрне булдырмау инде. Транспорт юл вакыйгаларын булдырмау. Шуңа максатка ирешербез дип уйлыйм. Көндә алар белән эш алып барабыз инде. Профилактик беседалар үткәреп торабыз. Bu тракторга миңа хәзер йөргәнемә где-то 15 ел, а тракторның үзенә 30 ел. Бу тракторның файдасын бик күп күрдем. Ярдәм итәргә сораганнарга ярдәм итәргә тырышам, ярдәм итәм. Елда техосмотр үтеп торам. Сораганнарга шул әйтеп торам, ту пешән чабырга, ту әйберәп килергә, ту тегесен ни әйтсәләр дә вакытым булганда ярдәм итәргә тырышам. Бу техосмотр үтү һәркемгә кирәк, үтәргә тиеш. Yol xavfsizligi bulmasın için gражданларга теге йөргән пассажирларга да тракторның үзе içinde тормозлар эшләргә тиеш, поворотлар яндырга тиеш. Күгәрсен авыл биләмәһендә бөтәһе 55 трактор теркәлгән. Тәүге агымда шуларның 21-е дәүләт техник күзәтү инспекциясе тарафынан ентекләп тикшерелде. 18-е был тикшерүде үтте. Уларның хуҗаларына техник тикшерү үтү турында таныклык тапшырылды. Бу тракторны алган хәзер 2 ел инде. Моңа хәтле бар тракторын сатып намасын алдым икенчегә. Тележкасы бар. Каселка, согревалка, шаван. Хәзер эш юк бит инде авылда, шуңа малны күп тотабыз, шуңа тракторсыз булмый. Трактор запустите, пожалуйста. Звуковой сигнал есть? Хәзерге заманда һәрбер хуҗалыкта трактор булуы мөһим. Мен үземнең тракторны алдым 19 елда. Аңарчы да булды трактор. Хуҗалыкта зур ярдәм күрсәтә. Үзем мал асрыйм, корм әзерлим. Авылдагы халыкка ярдәм итәм, пешән присавай итәргә, җирләрен сөрергә. Кеше ничек обращаться итә, виш помогать итәргә тырышам инде. Күгәрсен авыл биләмәһе хакимияте башлыгы Рафаэль Аллабирдин әйтүенсә, биләмәләге ир-егетләрнең бөтәһе авылдашларының үтенесен кире какмай, бер-беренә ярдәм итеп яшәй. Бу көндә шулай ук тракторчылар арасында конкурста игълан ителгән иде. Оның максаты шәхси хуҗалыктагы үз йөрүшле техника хуҗаларының игътибарын хәвефсезлек сараларын үтәүгә юнәлтү. Конкурста еңүчеләргә һәм катнашучыларга грамоталар, истәлекле бүләктәр тапшырылды. Барыгыз да бит инде ниндәй саралар үткәрелә,
ошо техникалар белән катышып, зыяратта тартабызмы, или тирәякта сабабыз, или ут түндерәбез. Шул вакытта бушка тагып, килеп, һаван тагып, хөреп бит инде. Шуга һәм барыгыга ла иң беренче рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Һәрвакыт техникагыз исправны булып, бозылмаһын. Юлда йөргәндә үзегез исән-һау булыгыз.